Аның сүзләре гаҗәпләндерә иде. Ә мөгъҗизалары ышаныч уята. Әнә ул хатын. Әне тагын янәгә кузгалды. Кем бу? Насара шәһәреннән килгән остаз. Гайса. Исәнме? Исәнме? Кет бердән. Кет димен. Остаз, игътибар итмә. Аңарга карап та нәҗисләнерсең. Мәрьям, Нәрсә кирәк сиңа, Насаралы Гайса? Кем икәнеңне беләбез. Аллаһы җибәргән зат син. тынычланыгыз. Явыз рухлар. Чыгыгыз бу хатыннан. Булды бугай. Үтерде ахыры. Хәзер урына ул аңа. Юк, изге булса алай эшләмәс. Ибраһим кызы. Мәрьям. Ул савыкты. Исән ул. Мөгъҗиза иш бу. Кем соң ул? Аңа хәтта явыз рухлар буйсына. Мөгъҗиза бу. Мөгъҗиза. Мөмкин түгел. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Шул көннән мин Гайсәгә ияреп йөри, аның кагыйдәләрен үти башладым.